Мәҗит Гафури. Маймыл менән күзлектәр. Кайдандыр 3-4 күзлек маймыл тапты. Бер икеһен койрыгына тезеп тапты. Күзлектәрнең берен ескәй, берен ялай, берәүһен баш устына куеп ятты. Файда юк, ескәһәлә ялаһала. Кәрәк икән кайсы yerенә куеп караһала. Маймылга күзлектәр һич файда итмәде. Кешеләргә был күзлектәр яраһала. Тине маймыл. Файда юктыр. Был күзлектән Мәҗнүндер быяланан файда көткән. Матлар күзгә күзлек яхшы тигәр ине. Бигрәк тә ялгансы икән. Баны әйткән. Хикереп урынынан маймыл торды, күзлектәрнең барын ергә алактырды. Күзлектәр ташка төшеп ватылдылар. Шулай итеп, күзлектәрнең барын кырды. Мәҗит Гафури тәрҗемәсе. Бабай менән аю. Аю менән бабай бер ел икәүләп сәстеләр шалкан. Үсеп иткән был шалкандар. Кап уртаклап бүлү калган. Бабай әйткән: Һин ал япрактарын, тамырын алырмын мин. Аю: Ярар, дигән. Риза булып, япрактарын алган. Икенче ел шулай ук бергә сәстеләр буйдай. Бешеп буйдай урар вакыт якынлашкас, тине бабай: Кел иптәшем, аю. Буйдай тамам бешкән. Ни тиһең һин? Быел тамырын һин ал инде, башактарын алырмын мин. Аю үткән ел алдангас, быел алданмайм мин дип, тине. Бош, тамырын алам. Башактарын гына ал, дип, риза булып, аю тамырын, бабай гел башактарын алды. Аю ахмак 2 елда акыллы карттан алданды. Шулай ук бал кешеләрдә аюга охшагандар күп. Яхшы яман арагын белмәгән, аермагандар күп. Кешегә файдалы эште зарар дип уйлагандар күп. Зарарлы эште лә файдалы дип әйткән надандар күп.